Сәлам. Кызлар, хәлләрегез ничек? Безнең хәлләр яхшы. Кайда булдың? 1 сәгать көтәбез сине. Яңа дуслар табып йөрдең ахыры. Нәкъ шулай. Ул дуслар сезне дә көтеп калдылар. Сузма, сөйлә. Кайда булдың, нәрсә күрдең? Берничә көн элек волонтерлар белән танышкан идем. Бүген алар мине үзләренең очрашуларына чакырдылар. Бу очрашу минем өчен бик кызыклы булды. Ялгышмасам, волонтерлар төрле юнәлешләрдә эш алып баралар. Нинди мәсьәләләр турында сөйләштегез? Бүгенге очрашуда Greenpeace оешмасы белән интернет аша хезмәттәшлек итү турында әйттеләр. Төп тема сулыкларны саклау мәсьәләсе булды. Без инеш елгаларыбызны, күлләребезне сакламасак, аларны чистартып карап тормасак, әйләнә-тирәбез, тормышыбыз тиз арада ямьсезләнергә мөмкин икән бит. Мин бер журналда Greenpeace оешмасы турында укыган идем. Оешманың төрле илләрдә, шул исәптә Россиядә дә бүлекләре бар. Оешма волонтерлары әйләнә-тирә мохитне саклау өчен бик күп хезмәт куялар икән. Димәк, үз теләкләре белән шундый мөһим эш башкаручылар күбрәк булган саен, яхшырак. Җәмәгать, бу эшчәнлек элек-электән булган. Авылларда чишмәләрне, коеларны чистартып торалар, елга ярларына агачлар утырталар. Бу эшне туктатмыйча дәвам итү кирәк. Карагыз әле. Үткән көздә шәһәребездә бик күп агачлар утыртылды, чүпрәкләр чистартылды. Булар барысы да әйләнә-тирәбезне саклау бит. Әйдәгез, икенче очрашуга барыбыз да бергә барыйк. Барабыз. Әмир, очрашу кайчан буласын хәбәр итәрсең. Әйе, әйләнә-тирәне саклауга безнең дә өлеш керергә тиеш. Килештек. Киләсе очрашуга бергә барабыз.